Кеше гомере бик күп якты вакыйгалардан тора, кыңгыраулы мәктәп еллары күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Бу фикер чынлап та дөрес. Мәктәп кешегә беренче мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә, дуслык һәм беренче мәхәббәт хисләре белән дә таныштыра. Һәркем үзенең уку елларын, соңгы кыңгырау бәйрәмен күпме еллар үтсә дә истә калдыра. Һәркемгә үзе укыган мәктәбе кадерле һәм якын. Һәм безнең мәктәпне тамамлаучылар да яраткан мәктәпләрен сагынып искә алалар дип ышанып әйтергә була. Чөнки ул һәр укучыны шатланып каршы ала һәм назлап озатып кала. Мәктәп чыннан да укучыларыбызның икенче гаиләсе һәм әлбәттә, мәктәбебезнең директоры Насыйбуллина Лилия Әнвәр кызы кайгыртучан ана кебек һәркемгә игътибар бирергә һәм авыр уку юлында кирәкле юнәлеш табарга ярдәм итәргә тырыша. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Безнең мәктәптә директордан тыш алыштыргысыз укытучылар коллективы бар. Алар кечкенә генийларга көндә ниндидер бер яңалык ачарга ярдәм итәләр. Андылар бездә 761 бала. Укытучыларның бердәм тырышып эшләве, уңайлы шартлар безнең мәктәп укучыларына уку, спорт һәм иҗатта да, иҗтимагый эшчәнлектә дә югары уңышларга ирешергә мөмкинлек бирә. 34нче мәктәп укучылары һәм аны тамамлаучылар арасында спорт ярышларында дөньякүләм җиңүчеләр, төрле юнәлештәге фестиваль, бәйгеләрнең призерлары бар. Мәктәп үз балалары белән бик горурлана. 40 елдан артык вакыт эчендә мәктәбебез үзенә бик күп үзенчәлекләр җыйган. Тантаналы һәм бер үк вакытта уңайлы шартларда мәктәбебезнең актлар залында «Алло, без талантлар эзлибез», «Яңа ел әкияте», «Талантлар йолдызлыгы», «Ягез әле кызлар» кебек бәйгеләр һәм җиңү көненә багышланган концерт кебек төрле бәйрәмнәр уза. Шулай ук берничә ел элек балалар һәм укытучыларның уртак тырышлыгы белән ТНВ балалар иҗтимагый оешмасы булдырылды. Бу укучыларда оештыру һәм иҗат сәләтләрен ачарга мөмкинлек бирде. Шулай итеп, укытучыларның командасы җитәкчелегендә мәктәбебез һәрдаим үсештә дигән нәтиҗә ясарга мөмкин. Әмма без ирешелгән нәтиҗәләргә тукталып калмыйбыз. Тагын да зуррак уңышларга һәм масштаблы казанышларга омтылабыз. Һәм уку йортының алга таба чәчәк атуы өчен мөмкин булганча барлык тырышлыгыбызны куябыз. Чөнки биредә һәр көн, һәр сәгать актив эш алып барыла һәм һәркем горурланып, мин мәктәбемне яратам дип әйтә ала.